Мин кайгырган чакларымда Ходаем юлын таптым. Мәхәббәтең бүләк иттең, йөрәк ишеген кактың. Мәңгелек тормыш юлына Гайса мине чакырдың. Үлгән рухымны терелттең, җанымны син коткардың. Мин Гайсәне кабул иттем. Ул минем өчен үлгән. Алланың кодрәте белән өченче көн терелгән. Ходаем гөнаһ кылсам мин, башыма минем сал уй. Сүнгән изге рух ялкынын йөрәктә кабызып куй. Күзләремне текәп торыйм синең якты йөзеңә. Колакларымны юнәлтим хакыйкатең сүзенә.